Исәнмесез, ТНВ эфирында адымнар вакыты җитте. Бу атнаның мөһим хәбәрләре, вакыйгалары, аларга белгечләр карашы турында алдагы ярты сәгатьтә. Безнең бүгенге тапшыруда. Кар һәм акча. Ни өчен казанлыларга кар чыгарган өчен өстәмә түләргә тәкъдим итәләр? Шу күләмнән, кар күләменнән, мине күп машина чыга. Зиратларны цифралаштыру, онлайн каберләр һәм компьютер аша урын эзләү. Кызым белән йөреп, беренче аллеядан йөри башлаган ек, ул күреп алды. Менә шулай итеп, случайно нашли. Ул ярдәмнең артыгы булмый ди дә, шартлаулардан зыян күргән халыкка булышырга китә. Илдар Гайсинның анда күргәннәре. Менин шу кул астында булган әйберләр белән төзәтә идем. Әбиләрнең миңа карашы үзгәрәдер. ТНВда Алмаш сериалын күрсәтә башлыйлар. Кино аша тарихка кирип калачак авыл, йолдызлы актерлар составы һәм сериал героена үрелгән Голландия сыерлары турында безнең репортаж. Шакып кергез дип ничә тапкыр әйттем. Мөмкинме? Бу атнада кышка Россия халкы яңа тарифлар белән кирде. 1 декабрьдән хөкүмәт карары нигезендә бөтен ил буенча торак коммуналь хезмәтләр өчен бәя артты. Шул рәвешле киләсе елның җәендә булырга тиешле үзгәрешне ярты елга иртәрәк керттеләр. Алдагы ел ярымда бәя бүтән артмаячак ди бу тәкъдимнең авторлары. Әлеге яңалык илдәге торак коммуналь хуҗалык шелтәрләренең бик нык искергән булуы, аларга чыгымнар артуы белән бәйләп аңлатыла. Шул өстенә чүмәлә дигәндәй, нәкъ бу атнада Казандагы кайбер йортларның подъездларында игъланнар барлыкка килде. Башкала халкына ишек алдыннан яуган карны чыгару өчен өстәмә түләргә тәкъдим итәләр. Кеше санына карапмы, фатир зурлыгыннанмы, карның күпме явуын истә тотыпмы, әлегә төгәл белмиләр. Әмма идарәче компаниялар яңа эш схемасы буенча тәкъдим әзерли, халык фикерен белү өчен җыелыш үткәрергә әзерләнә. Бездә кышның календардагына 3 ай булуын истә тотсак, кайбер елларның бик карлы булуында исәпкә алсак, чыгым аз булмас. Игъланны күргән кайбер фатир хуҗалары санап чыгарган инде, кар өчен генә 1000 ярым түлисе булмагае диләр. Кар өчен түләтүнең асылында нәрсә ята? Гөлназ Сәйфетдинова ике як фикерендә тыңлады. За землю, за воду. А за снег? И за снег. На той неделе уплачено. Это под Новый год? Так кто за прошлогодний снег? А за этот? Үзеннән үзе кымсызлык турындагы шушы мультфильм искә төште. Кар өчен түләү турындагы хәбәрне күпчелек шулай кабул итте дә. Булай да күп түләбез бит инде. Пенсионерларга бит акча алучы, пенсия алучыларга бар. Ул җары акча күп алган кешегә нәрсә түгел. Дворник өчен түләбез бит инде без. Дворник чистота бит инде. Тагын нинди нәрсә өчен түләргә белмим. Айрым кар чыгаруны халыклардан алырга тиеш түгелләр дип уйлыйм. Аның өчен горд бар, горд түләргә тиеш. Узган кышларда Казан ишегалларындагы карны буш урынга ыеп баралар иде. Әле аннан балалар таушуып уйнады. Кыш беткәндә бер түгәләр, я шунда эреп бетә иде. Хәзер исә ява барганын чыгарырга тәкъдим итәләр. Квитанцияләрдә айрым хезмәт буларак күрсәтелмәсә, моңа каршы килүчеләр дә булмас иде бәлки. Ләкин моның өчен айрым түләргә кирәк булачак. В прошлом году обильный снегопад остро поставил вопрос отсутствия во дворах места для складирования снега. Узган ел кар күп яуды, аны куярга урын җитмәү мәсьәләсе килеп басты. Ишек алларын чистарту тарифында карны чыгару өчен чыгым каралмаган. Шуңа күрә күбрәк яшел зоналарга өяләр. Агачлар сына кече архитектура формаларына зыян килә. Район башлыклары, идарә компанияләре халыкка ишек алдыннан карны чыгару карарын кабул итү кирәклеген аңлатуыгызны сорыйм. Идарәче компанияләр бу эшкә алынды да, җыелыш уздыру көннәрен билгели башладылар, игъланнар эләләр. Хәзерге вакытта протоколлар җыябыз. Тариф кертәшен счет фактурага. Ул төрле домнарда төрле сумма булачак. Риза түгелме, уй фикерләрен белеп, менә шундый протоколлар җыярга планга куйдык. Халык риза булган очракта ничек түләтәчәкләрен төгәл белмиләр әле. Төрле вариантлар карала. 5-6 сум квадратный метрдан средний санап чыгарадыр их. Но бу тора бит инде дөрестән шул менә шул күләменнән, кар күләменнән, нимә күп машина чыга, күләмен белеп, бу эшен бер тапкыр счет фактурада түләр өчен дип шундый бер вариант. Айга бер. Җыелышларда карны җыеп, өеп кую урыннарда билгеләнәчәк. Халык нинди юлны сайлый инде. Әлегә бу компаниягә караган 500дән артык йортның берсендә дә кар чыгарабыз дип карар кабул итүчеләр юк. Киров районында да җыелыш үткәрергә әзерләнәләр. Өстәмә керем булмаячак инде. Чөнки алдан әйткәнемчә, факт буенча күпме карыбыз чыгарабыз, шуның хәтле үк яшәүчеләр түләргә тиеш булачаклар. Артыгын түләмәячәкләр, ансы факт. Бер КАМАЗ чыгару 4-5 мең. Трактор эшләгән өчен тоже акча түләргә кирәк.
Bir тракторның эшләвенең 1 сәгате 2000-3000 шул тирә. Ничә КАМАЗ кар чыкканын санарлармы, һәр гаилә бер сумманы түләячәкме, квадрат метрга карапмы? Дөрес, район хакимияте башлыгы 2 атналык булган җыелышта суммаларны атарга өлгергән иде инде. К примеру, прошлогодней зимы узган елгы кыш мисалында карасак, безнең райондагы бер йорттагы бер фатирдан 201 сум түләделәр. Бу кышның 3 ае өчен. Киров Мәскәү районының башлыгы 200 сум һәрбер квартирдан айга дигән сүз безнең бит инде бөтен Казанга, республикага таралды. Мин ул бәянең каян чыкканын аңламыйм. Шуңа күрә мин аны тәкъдим итә алмыйм. Идел буе районындагы бу идарә компаниясендә дә санап чыгарганнар. Кыш буена бер фатирдан 200 сум берничектә була алмый. Бу бик аз ди җитәкче. Алар фатирның квадрат метрыннан 27 сум алырга тәкъдим итә. Никто не согласен, весь дом не согласный. Идарәче компания үз чыгымнарын санауны өстенрәк күрә. Кыйммәт чыга. 2000 дә чыга, аннан артык та чыга. Айга. Кеше үзенең эшенең бәясен саный белергә тиеш. Экономик яктан. Без бит инде халыкны таларга дигән сүз түгел. Алдарга да тиеш түгел. Чөнки һәрбер эшнең бәясе бар. Ишек алдарын җыештырырга бит инде без түлибез. Фатир бәясе. Шул бәя исәбеннән чыгартырасылары килә халыкның. Ул бәядә, тарифларда кар чыгару бәясе салынмаган. Моңарчы ишек алдына кар ияргә ярады, хәзер ярамый булып чыгамы. Дөрес, карны яшел зонага ясыз, ул пычрак дип зарланучылар булды, булачак та. Әлеге тәкъдим андый зарланучыларга җавап булып та яңгырый. Икенче яктан идарә компанияләренә карны ишек алдына үеп барырга рөхсәт ителә. Бер карасаң ятсын шунда, кышы карлы килмәсә. Әйтсәләр, менә безнең урыныбыз бар, менә и каршында безнең урын бар, менә шундый площадкада пока карны саклыйбыз, беркем бер нәрсә алмаячак. Һәрбер йортның бар старший по дому, алар бөтенесен үзләре карап йөрергә тиешләр. Карны чыгартылармы машиналарны итеп, тогда акчасын алалар. Кайсы җирдә бит шулай, карны чыгартмыйлар, каршында гына ияләр, акчасын алалар, карны чыгарттым дип. Менә шундый хәлләр булырга тиеш түгел. Дәүләт торак инспекциясендә бу яңалыкка каршы түгелләр. Хәзер квитанцияләрдәге тарифлар нигезендә идарәче компанияләр карны бары тик иттереп куярга гына тиеш диләр. Аларны чыгару өчен өстәмә хезмәт кирәк. Без решения общего собрания. Бу очракта халыктан ризалык алмыйча тариф билгеләү законлы түгел, ләкин идарә компаниясе территорияны тәртиптә тоту өчен милекчеләрне судка бирә дә ала. Әйтик, мин яшәгән йортның яшел зонасында кар кыш буе иелә, әмма йорт комлы грунтта тора. Шул кадәр кар анда эреп бетсә, йортта ярыклар барлыкка киләчәк. Шуның өчен без ел саен кар чыгару өчен акча тотабыз. Карны чыгару кирәк булган очраклар бар. Милек хуҗасы түләргә тиеш. Казанда кар чыгарган өчен арттырылган тариф буенча түләгән торак комплекслар бар. Гадәттә яңа урын аз булган микрорайоннарда шулай. Киләсе атнада яңа тәкъдим буенча шәһәр йортларында җыелышлар узачак. Ләкин biz аралашкан идарәче оешма җитәкчеләре әлеге тарифның керүенә инде хәзер үк шикләнеп карый. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Быйыл Татарстанда зиратларны цифрлаштыра башладылар. Әлеге эш башкалада алып барыла. Моның өчен махсус электрон база булдырылган, шунда һәр кабернең фотосурәте, анда җирләнгән кеше турында мәгълүмат кертелә, кабернең урыны онлайн картага беркетелә. Бу сервис бер яктан каберләрне исәпкә алырга мөмкинлек бирсә, икенчедән эзләп килгән кешегә аны берничә секунд эчендә табарга ярдәм итә. Курган зираты хәзер тулысынча цифр форматында эшли, чөнки ул яңа әле. Менә 250 еллык тарихы булган борынгы зиратлардагы билгеле һәм югалган каберләрне базага кертер өчен зур территорияләрне җыяу йөреп чыгарга туры килә. Әйтик, кеше хәзер кайда гына яшәмәсен, ул Казанның Яңа Татар яки Арча зиратында җирләнгән туганының каберен таба алачак. Цифрлашу шаукымы Татарстан авылларына да килерме? Ни өчен андагы халык әлегә кагаз журналдагы исәпкә дә риза. Рания Абдрахманова репортажы. Бик күп кешеләр киләләр, якыннарын таба алмыйлар, каберләрен. Җылыйлар. Сез аның өстенә күмгәнсез дип әйтәләр. Яшел үзәндә бер хатын кыз туганының каберенә башка кешене җирләүләре турында хәбәр иткән иде. Бу хакта җирле матбугат язып чыкты. 2 ел элек Зәй районында да шуңа охшаш хәл булды. Кешеләрнең җәсәтләре өсте-өстенә җирләнеп, судларга кадәр барып җиткән очраклар булды. Мондый хәлләр ни сәбәпле килеп чыгасың? Менә шу зияраттан инде зур зиярат, ничек табарга кирәк монда? Белмәм. Розалия Сәләхова Свердловскидан абыйсының Яңа Татар зиратында җирләнүен белә, әмма кайда икәнен юк, чөнки күмәргә кайта алмыйча калган.
Менә без ничектер кызым белән йөреп, беренче аллеядан йөри башлаган ек, ул күреп алды. Менә шулай итеп случайно нашли. Если бы менә шулай булмаса, кеше бит тилен берип нитәй. Розалия Саляхова кебек эзләүчеләргә хәзер зиратларны цифрлаштыру программасы эшли. Шуларның беренчесе Казанның Орча һәм Яңа Татар зиратларында гамәлгә ашырыла башлады. Жаңа Бистә зиратында 25 гектарда 55 мең кабер бар. Казанның Яңа Татар зираты башкаланың үзәгендә урнашкан тарихи каберлек санала. 18-нче гасыр башына карый. Биредә Габдулла Тукай, Шиһабетдин Мәрҗани, Хания Фәрхи, Илһам Шакировлар җирләнгән. Хәзер зиратта урын юк диярлек. Монда җирләмиләр. Бары тик туганнары булучыларны гына. Так как деревня кладбище. Зират борынгы булганга кешегә туганнарының каберен табу авыр иде. Шуңа Екатеринбург тәҗрибәсен файдаланырга булдык. Ягъни каберләрне цифрлаштырырга. Һәр һәйкәл, һәр кабер ташы фотога төшерелде. Әлеге урыннарга картада геолокация куелды. Яңа Татар зиратындагы 55 мең каберне цифрлаштырганда билгесез каберләрдә табылган. Тактасы югалган, кабер ташы куелмаган, ардуганы сакланган була. Күптән эзләнгән шәхесләрнең җирләнгән урыннары ачыкланган. Менә Татарстанның Дәүләт Советы мөрәҗәгате буенча табылган үзәк сайлау комиссиясенең элеккеге рәисе Харис Моратхужин кабере. Аны 30 ел буе эзләгәннәр. Белгечләр сүзенә караганда, закон буенча бер урында чыннан да берничә кешене җирләргә ярый. Моның өчен 15 ел вакыт узган булырга тиеш. Һәм туганнарының рөхсәте кирәк. Яңа Татар зиратында шундый каберләр бар инде. Андый очракта 3 кеше турында мәгълүмат электрон базага кертелә. Для более детального учета я выхожу на место, на участок и осуществляю записи, кто в каком ряду и в какой последовательности захоронен. Далее возвращаюсь сюда, на рабочее место. Вот у меня есть архив на бумажном носителе, также у нас есть еще другая программа циметрии. И как бы тут без привязки к геолокации просто данные идут общие по владельцу захоронений, по покойному. Вот, и, соответственно, все это сюда заношу. Татарстанда беренче булып цифрлашкан зират ул Курган каберлеге. 2020 елдан бирле, ягъни ул ачылганнан бирле, биредә җирләнгән һәрбер кеше турындагы мәгълүмат электрон базага кертелә. Мәйданы буенча ул Казанда иң зурысы да 147 меңнән артык кешегә исәпләнгән. Зиратның көньяк өлешендә мөселман дине вәкилләре, төньяк өлешендә православ дине вәкилләре җирләнә. Курган ачылгач Казан зиратларында урын җитмәү мәсьәләсе хәл ителде. Ул ихтыяҗны 30 елга каплаячак. Бернинди зиратта бүтән кирәкми, хәзер бер крематорий төзеп куйсалар, 100 елга бернинди зиратлар кирәкми. Bütün зираттан нәбу курганда bütün кешегә урын җитә, яшәргә кирәк. Үлүчеләрнең 70% гына башкала зиратларында җирләнә. Калганнарын башка төбәкләргә я авылларга алып китәләр. Захоронение осуществляю по пестричинской прописке. Безнең зиратларга туганын җирләргә теләүчеләрнең беренче чиратта кайда теркәлүен тикшерәм. Башкарма комитет зират шикләрен билгеләгәндә шушы авылларда яшәүче кешеләр санына карый. Шул кадәрле итеп бүлә. Безнең зиратлар башкалага якын булгач, монда кайтып җирләргә теләүчеләр күп. Әмма Казан пропискасы булганнарга башка җиргә барырга киңәш итәбез. Питрәчтә быел район буйлап зиратларны инвентарлаштырганнар. Бу цифрлаштыруның авылча үрнәге. Шәһәргә якынрак пунктларда урын бетү сәбәпле туганнарының каберен эзләү мәсьәләсе монда да килеп чыга тора. Бүгенге көндә безнең зиратта 97 шардуган тора, җирләнгән кеше. Шул порядок ясадык видеокоптер белән, видеога төшереп, шуны мәгълүматны картага салып, шул картада һәрбер шардуганга номер биреп, инвентарь номерында бу инвентарь номер буенча кеше менә килгән, мөрәҗәгать иткән кеше, ул инде килеп кешене тизрәк табырга может инде. Зиратларга мондый игътибар яшь буында тарих белән кызыксынуны арттыра икән. Күкмара районында шул юл белән киткәннәр. Мәшкәр авылы зиратындагы борынгы тарихи каберлекләрнең ташларын яңартканнар. Һәрберсе янына татар телендә язылган мәрмәр такталар урнаштырылган. Мондагы иң элекке кабер ташы 19-нчы гасыр башына карый. Иң беренче, иң өлкәне 1801 елгы. Монда инде менә безнең әйткәнебезчә инде авылыбызда 2 мәдрәсә, 2 мәчет эшләгәнлектән инде улуг галимнәребез булган, менә әйтеп киткәнебезчә инде улуг галимнәребез шунда гыйлем биргәннәр, һәм инде шунда җирләнгәннәр. Авыл җирлеге 2 саладан гыйбарәт: Күкшел һәм Мәшкәрә. Икесенә 370 ләп хуҗалык, 800 кеше яши. 2 авылга 3 зират, берсе Изгеләр зираты дип йөртелә. Изгеләр зираты, анда безнең борынгы ташларны яңартканнар, укыганнар һәм инде бүгенге
шрифтлар белән, язулар белән дип әйтик, безгә аңлаешлы итеп язып, матур итеп урнаштырып куйганнар. Монда цифрлаштыру килеп җитмәгән әле. Кабер ташлары турындагы мәгълүматны җәяү йөребезләп авыл турындагы китапка кертәләр. Хәзер электрон исемлек төзергә җыеналар. Бүген көндә инде без Мөхтәсиб Радиев хәзрәт белән шушы информацияларны интернет ташлап карый торган итеп әзерлек эшләре бара. Киләсе елга җәйге вакытка без менә инде эшләп бетергән еләп торабыз. Кем генә килеп караса, туганнары килеп караса да, инде ул аны интернеттан карап алырлар иншалла дигән өметтә калабыз. Үз заманына инде без күнгән вакытта кешеләрне беләбез, алга таба киткәч инде үзебездән соңгы буыннар инде аны белмәскә мөмкиннәр. Шуңа күрә бәлкем инде менә әзер табар, мәгълүматлар шактый, алга таба компьютерлашып, бөтен мәгълүмат күренеп тора торган булса, тағы да әйбәт булыр иде дигән фикердә калабыз инде. Димәк, һәр авыл, һәр район зиратларны цифрлаштыру мәсьәләсен үзенчә хәл итә. Казанда җирләнгән кешене табу өчен әлегә махсус эзләү системасы эшли. Әмма ул кабернең урынын гына күрсәтә. Геолокациясын белү өчен барыбер зират идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Мөмкин булса, миңа да яңа җирдән берничә урын калдырырсыз әле, яме метр. Зарар, иртәгә 4 казык тотып кил, әле бер иске бәядән 2 урын бар. Урын калдыруга килгәндә зиратта урынны броньлап куярга ярамый. Закон рөхсәт итми. Әмма курганда броньсыз да урын җитәрлегенә тагын бер кат басым ясый белгечләр. Бигрәк тә крематорий төзелгән очракта диләр. Аның проекты әзер инде. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Адымнар. 5 декабрь көнне илдә волонтерлар көнен билгеләп үтәчәкләр. Ул халыкара дәрәҗәдәге дата. Җомга көнне Татарстан волонтерларына республика премияләрен президент шәхсән тапшырды. Гран-прига Ираннан килеп укучы студент Амар Хусейн лайык булды. Ул кызыл зоналарда эшләгән, Сибир якларына барып янгыннар сүндерүдә катнашкан, Донбасска гуманитар ярдәм илтә барган. Соңгы елларда җәмгыятьтә волонтерлык хәрәкәте көчәйде. Бүген алар сафында 125 мең кеше бар. 2 ел элек аңа пандемия яңа сулышышса, быелгы вакыйгалар ярдәмнең колачын арттырды. Без үз тапшыруларыбызда махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләргә дип уйык баш бәйләүчеләрне дә, маскировка шилтәре үрүчеләрне дә, буржуйка ясаучы, машина сатып алып аны Донбасска илтүчеләрне дә күрдек. Бүгенге репортажыбыз герое Ярчалыдан Илдар Гайсин. Җәй уртасында ул үз машинасына утырып Донбасс якларына Волноваха шәһәренә юл тота. Гади халыкка ату шартлауларда җимерелгән йорт җирләрен сөкләндерергә, үй җиһазларын ремонтларга булыша. Олы йөрәкле якташыбыз хакында Инзилә Хөсәйнова. Үзебезнең илнең машинасы Нива белән бардым. 5000 километрга якын уздым барып кайтуга. Бер дә юлда кыйынлыклар китереп чыгармады. Волновахага кадәр меңләгән чакрым араны Илдар Гайсин 3 көндә уза. Машинасы эш кораллары белән тулы, үзенең кулыннан эш килә, кешеләргә ярдәм итү теләге барыннан да өстенрәк булып чыга. Башта беренче көннәрдә, беренче әбиләргә килгәндә ниндидер бер ышанмаганрак төрле туйгылар бар иде. Менә син бер үзең нәрсә эшли аласың, син нинди ярдәм күрсәтә, синең бер нинди материалың да юк дип әйтә торганнар иде. Апа, мен әйтәм, бабушка, мен әйтәм, әйдә посмотрим, мен әйтәм. Башта эшләп карыйк, аннары сез күрерсез. Мен инде шул кул астында булган әйберләр белән төзәтә идем. Әбиләрнең миңа карашы үзгәрәдер. Менә бу йортта эшлим. Бер әби белән бабайныкы. Шәһәр хакимиятендә килгән көнне үк ярдәм итәр якыннары булмаган өлкән яшьтәге ялгыз әби бабайларның адресларын бирәләр. Һәрберсен табып ярдәм тәкъдим итә. Кемнең түбәсеннән су үтә, кемнең тәрәзә пыялалары коелып төшкән, кайбер өйләрнең шартлаулардан соң карар җире дә калмаган. Иң беренче шул ялгыз әбиләрнең җимерелгән йортларын, ишекләрен, йозакларын, электр җиһазларын, йорт җиһазларын, урындыклар, шуның өчен нәрсәләрен көйләштердем. Утка тоттылар. 12 ракета төште анда. Игел яндырып бетерделәр. Ул көннәрнең шомлы бер истәлеге хәзер машинасына элеп куйган Хаймерс ракетасы кыйпылчыган. Илдар Гайсин аны Нивасы яныннан табып ала. Яхшыга өметләнүем саклап йөртте ди ул. Сусыз, эчәргә сусыз дөньяда яшәп булды. Үзегез төзедегез инде. Үзебез төзедем, бөтен бураларын да үзем эшләдем. Суның кадере шишмә кыргач беленә ди татар халкын. Җылы сусыз, утсыз, газсыз торган көннәрне ул төш кебек искә ала һәм анда яшәүче халыкның хәлен аңлый. Үзе дә якыннарына шалтырата алмыйча 3 көн телефонга сим-карта эзләгән. Волновахадагы бер кафеда яшәренә бүлмә биреп торалар. Бер ай дигәндә 20 йортта яшәүчеләргә ярдәм итеп туган җиренә кайта. Монда да балта чүкеш кулыннан төшми. Илдарның халыкка ярдәм итүен белеп Ярчалы мэры аның белән шәхсән очрашты. Эш кораллары бүләк итә. Иң беренче нене күрдем, конечно, менә бу
Менә бу аптека. Снаряд төшкән даруханәләр, кибет, йортлар хәзер телефондагы видеосында саклана. Бабасы Бөек Ватан сугышында һәлак булган, яше узганга үзе өлешчә мобилизациягә эләкмәгән. Әнкәй ягыннан бабакай сугышта үлеп калган 44-нче елда. Минем үземнең әтием сугышта булган. Аны 17 яшьтә сугышка алганнар. 44-нче елда. 50-нче елда гына кайткан. Ул яшьләрен узак служить иткәннәр ул вакытта. Вот. Шуңа күрә минем ярдәм итәргә теләгәннең башы менә шуннан башлана. Киләсе елга ул кабат барырга җыена. Ярдәм артык булмый ди. Аның өчен иң кадерлесе әби-бабайларның рәхмәте һәм яшь аралаш ягымлы карашы. Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗа Әхмәтов. Адымнар. ТНВ каналының татар сериалларын юратып караучы тамашачылары өчен күңелле яңалыгы бар. Дүшәмбедән өр-яңа Алмаш фильмын күрсәтә башлыйлар. 20 сериядан торган яңа кинокартина «Туган җирне ярату». Анда яшәү бәхете, туган нигезнең кадере турында. Узган ел яңа ел каникулларында эфирга чыккан «Бер хәл» сериалы да тамашачыда зур популярлык казанган иде. Ул татар сериалларының да кызыклы була алуын дәлилләгән проект. Рейтингка күз салсак, Татарстан тамашачыларының 16% аны караган булуын күрербез. Интернет аша караучыларның саны 10 меңнәр. Беренче сериядән сайтта 116 мең кеше күргән. Социаль челтәрдәге фикерләрнең саны юк. Яңа Алмаштан нәрсә көтәргә? Ул җәмгыятьтә авылларга булган карашны ничек үзгәртәчәк? Сериал төшергән урыннарга теләшегә Илгиз Шәкуров юл тотты. Фильм бик кызыкка ошап тора. 5 декабрьне түземсезлек белән көтәбез. Бер тында бүгенге яңа татар телендә үз телебездә чыгарылган Алмаш фильмын карап үттек. Шәһәр авылсыз берничә яши алмый. Менә бу фильмда аны күрсәттеләр. Алмаш сериалы турында теләче халкы шундый фикердә. Татар тамашачысы 5 декабрьдә караячак, ә аларга киноның 2 сериясын карау бәхете елмайды инде. Сериал «Туган җиргә мәхәббәт» турында. Аның нигезендә 2 игезәк егет Әмир белән Самир язмышы ята. Берсе шәһәрдә, икенчесе авылда яши. Әмма язмыш шулай язган була. Әмиргә авылга кайтып урнашырга туры килә. Җәли Алмашка бер кеше дә юк. Берәү бар. Рискованно кабул итсәләр. Игезәкләрне әле бу атнадагына Татарстанның ат казанган артисты исеме бирелгән Фәннур Мөхәммәтҗанов уйный. Төп рольләр авыр бирелде ди ул. Тик сериалның авылда төшерелүе көч биргән. Минем әйткәнем дә булды инде. Без авылдан чыксак та, авыл бездән чыкмады. Шуңа күрә авыл бик кадерле бер ул минем өчен. Әзерлек эшләре гыйнварда ук башланды. Сценарий язу, актерлар сайлау, урыннар табу. Сериалның күп өлеше Теләче районының Алан авылында төшерелә. Бөтен команда җәйне шунда уздыра. Хәзер инде Алан кино кадрларындагы кебек түгел, авыл кышкы йокыга талган. Шулай да халык һаман да кино төшерү көннәре тәэсирендә яши. Авылның табигате матур, кешеләре матур. Тырыш уңган булган кешеләр яши безнең авылда. Бер вакытта да бер нәрсәгә дә каршы килмиләр. Менә бер әйтүгә сөенә, шул тиз генә матур күмәкләрен киеп килеп җиттеләр. Аланда 150 йорт, 450-дән артык кеше яши. Элекеге колхоз хәзер хуҗалыгы бар. Клуб, мәктәп, кибетләр эшли, парк төзегәннәр. Кыскасы, авыл кайнап яши. Сериалга шундый сала кирәк була да. Кич белән шалтыраталар, чокыр кирәк, менә шундый киңлектә, менә шундый зурлыкта, менә шундый агач кырыендарак дип, экскаваторга шалтыратам да, әйдә эшлегәндә дип, ул да бер сүзсез менә шул вакытта төшәм дә казып куям дип, сәгатькә эшләп куядыр алар килгәнче инде. Кино төшерү өчен авылның һәр почмагын эшкә җигәргә туры килгән. Хәзер без шундый урыннарның берсе янында, сценарий буенча табигать кочагында урнашкан менә шундый кичкенә мунча кирәк була. Һәм аны табалар. Бер кич эчендә яңартып та җибәрергә өлгерәләр. Ишекләрен, тәрәзә рамнарын буялар. Һәм хәтта менә шушы утыннарны да ярып, иеп куялар. Чын мәгънәсендә матур кино килеп чыкты, истәлекле кино чыгып китте. Хәтта кайбер эпизодларында үземдәге һәм үземнең хезмәттәшләремдә катнашасы килгән моментлары булды. Төп тема туган җирне ярату булса да, Алмашта мәхәббәт, туганлык җепләре кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләргә, бандитлыкка да урын бар. Безнең тормышка килеп кергән гаджетларга, дөньяның цифрлашуына да игътибар бирелә. Сезне көткән арада без фермагызны караган идек. Бүтән дөньяга килеп кергән кебек монда. Киләчәккә эләккән кебек. Шаккатмалы.
Соба районы Шулпыш ауылындағы Донлықлы сүт комплексі. Сериалдағы қойбір вақиғалар шушында бара. Менә шушында төшерделәр инде киноны. Бу безнең комплекс бит инде, сүт җитештерә торган комплекс. Монда кешеләргә караганда роботлар күбрәк. 2500 сыер бар. Алар Голландия белән Даниядан кайтартылган. Хәзер Европа сөтле бикәләрен бөтен татар дөньясы ТНВ каналы аша күрә алачак. Робот сөт сава, робот ашарга сала. Монда көненә 80 тонна сөт җитештерелә. Авылның терәге. Роботизированный дигәч, нәрсә ул диләр, ничек ул диләр? Неужели анда роботлар гына эшли диләр индеме? Дөресен дә бездә роботлар инде бөтен җирдә роботизированный. Алмаш 20 сериядән торам. Экран аша танылган артистларны да, яңа йөзләрне дә күреп булачак. Миңа калса шу сериалны караган яшьләр кырылы авылда да бит яшәп була икән дигән фикер туачак. Әбин уйнама диделәр, син әби түгел монда диделәр. Бездә әзгенә теге шундый гадәттә бар теге әбин уйнап җибәрә торганда гадәтебез бар. Син әби түгел монда дип инде менә шулай хайран матур гына килеп чыккан дип уйлыйм, мин бик канәгать булдым. Кинооператорлар, режиссерлар шул хәтле яхшы эшләгәннәр. Кайбер мизгелләрдә мин карыйм да, бу минмесең, бу минем тавышмысың дип шаккатып карап утырдым. Шундый җиңел карала. Мине дөресен әйткәндә шүрләтә, чөнки минем яшьтә инде ниндер экспериментларга соңдыр дип әйтергә кирәктер. Татарча фильмнар телебезне саклау һәм үстерү аның матурлыгын күрсәтү өчен яхшы алым булып тора. Алмашны төшерә башлаган көнне Марат Әхмәтов шулай дигән иде. Татарстан президенты каршындагы комиссия һәм Татнефть компаниясе сериалны төшерүдә финанс ярдәм күрсәтте. Бер хәл беренче проект иде. Татнефть җәмгыятының ярдәме белән менә әлеге Алмаш фильмы да 20 сериалы аларның ярдәме белән төшерелде. Инде менә бу икенче сериалда аның ничектер безнең андагы инде оештыручылар да, уйнаучылар да тәҗрибәне ныграк туплаганнардыр. Андый мөхиткә дә гадәтләнә башлаганнардыр. Һәм менә аның сыйфаты да мин аның берникадәр өлешләрен кисә карап алдым. Минем үземә бик ошады. Бу проектка, бу күп сериялы фильмга минемчә тамашачылар күбрәк тә тартылыр дип уйлыйм. Алмашны безнең канал заказы буенча Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерде. Узган ел алар тамашачыларга бер хәл картинасын тәкъдим иткән иде инде. Катнаш гаиләдәге мөнәсәбәтләр, буыннар арасындагы каршылык, тел, мәдәният, гореф-гадәтләр турындагы фильм тамашачыда зур кызыксыну уятты. Ул татар сериалларының да кызыклы була алуын күрсәтте. Интернетта тамашачылар бар тик уңай фикерләр генә калдырды. Икешәр серияны рәттән күрсәтүне сорап яздылар. Алмашка да шундый ук өмет баглыйлар. Мин күп әйткәнем бар инде, менә һәр сериал ул бала кебек. Ул ничек туар, ничек йөреп китәр, ничек тормышы булыр, шуңа күрә бик тулкынанабыз. Менә безнең бер хәл сериалы ул шундый бик яхшы рейтинглар бирде, аны карадылар, аның дәвамын сорыйлар хәзер кешеләр. Менә бу Алмаш сериалы темалары бик кешегә бик якын дип саныйм. Шуңа күрә бу сериалны да карарлар дип өметләнәм. Ул бик авыр эш булды. Без аны җанын тәне белән эшләдек, бөтен йөрәкне бирдек. Нинди Төркия, нинди диңгез, Неужели шушы матурлыкны хатында күрә белмәй икән, Алмаш турында бик озак сөйләп була. Әмма 1000 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрүең хәерлерәк. 5 декабрьдән карыйбыз. Илгиз Шакуров, Рамзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Лейсан Сәетова, Данил Филатов. Адымнар. Бүгенге адымнар тапшыруы тәмам. Эфирда киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.